TV. Сәлам дуслар, 5 ел вакыт узган да киткән һәм инде 5 сезонны нәкъ менә бүген төгәллибез, тәмамлыйбыз, пешерәбез, кыздырабыз ике баш мөхәррир белән. Каршы алыгыз, бүгенге безнең кунакларыбыз Татмуз ТВ телеканалының баш мөхәррире, бик оста пешекче Алмаз Гыйльметдинов. Алмаз, сәлам. Җирдә алкышларга кирәкме, юкмы? Сәлам, Алмаз, сәлам. Инде мин сине җиңүең белән котлыйм. Рәхмәт. Чын күңелдән, чын йөрәктән. Рәхмәт. Молодец. Рәхмәт. Пешермәсәң дә була бүген. Син җиңүче һәм синең көндәшең. Әлбәттә инде синең. Егетләр, болай дөрес түгел. Коллега. Икегә бер, бер кайчан. Дөрес. Хәтта авыл клубында да бергә бер чыгалар. Юк, юк, безнең авылда алай түгел. Һәм инде татар радиосы, радиостанцияләре челтәре. Баш мөхәррир синең көндәшең булачак инде бүген. Чыктып әйтик инде. Айваз Садыров, Айваз, сәлам. Нихәл булар? Аллага Юбилей белән. Аллага шөкер. Юбилей. 5 Рәхмәт. ел, 5 сезон. Бүген сезон ябабыз. Ябабыз, тәмамлыйбыз, төгәллибез бүләкләрегезне. Күзләп торам инде 5 Син минут беренче чиратта дәвамында. менә мин әлеге программага килер алдыннан караган идем. Иң беренче чиратта син нигәдер теге персоналарга хөрмәт э, йөзеннән дип әйтимме соң инде бүләкләрне карыйсың. Һәм сизгән бар кемнең бүләге әйбәтрәк, шул Әлбәттә, күпчелек шуннан очракта башлыйбыз. җиңә дә. Шуңа күрә мин бүген э, бик кәттә бүләкләр алдым. Дип уйлый күрмә тагын. Әйдә, Алмаз, Вазир, на әйдә, бирәсе син дә килә башла, сүзне. әйдә, Әйдә, син дә әйдә, күрше бүлмәдән генә керде Алмаз. Ә, Мин Димәк, икенче башта тапкыр- яхшы бүләкләрдән башлыйбыз. Әйе, яхшы Бит, аннан бүләкләрдән. начарларына күчәбез. Саллы бүләкләрдән. Әйе. Ә, Башлыйбыз. Кирәкле бүләкләрдән. Булат, әлбәттә, календарьдан. Шулай бит. Инде син Чөнки ә, Алмазның иртәсе календарьдан башлана. хәзер син җәйгә ялга китәсең. Һәм инде икенче сезонга кайчан без э, төшерә башлыйбыз соң дип син инде монда көннәрне Көннәрне санап санап торасың һәм инде әлбәттә бу сиңа бик кирәк була. Бу минем Монысы сиңа. э, отпускнойлар да шуның белән. Әлбәттә, әлбәттә. Юк, отпускнойлар синең икенче әйбердә. Әйдә. Отпускнойлар. Димәк, э, бар бит әле кайбер э, шундый оешмаларда түлиләр акча белән түгел, ә ниндидер әйбер белән. Әйе. Без э, уйладык, Без бит уйладык. футболкалар чыгаручы фабрика. Әйе, матур Бар гына менә безнең мондый дип әйтик. э, ТМ TV дип язылган, шулай бит, э, ул Татмуз ТВ дигән аңлата. Һәм инде сиңа менә шушы футболканы бүләк итәбез. Э, Рәхәтләнеп киеп э, йөрерсең. Рәхим ит. Мә. Ура! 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 Ура, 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 ура. Хәзер киергә тиеш инде моны. Юк, аннан соң киерсең. Булат, Айваз. мин э, әлеге программага килер алдыннан шулай ук белештем, синең бит фатирың, йортың дип әйтик, кеше белә бит синеме? Йорт. Әйе, әйе, әлбәттә. Ике бүлмәле. Юк, Иң мөһиме налоговый беләме аны? Беләме Булат? Белә. Ике бүлмәле. Шуңа күрә беренче бүлмәңне әлбәттә бизәсе Алмаз э, бүләк Биргән иткән календарь календарь. Безнең календарьлар үзенчәлекле. Икебезнеке дә үзенчәлекле. Кайсы бүлмәгә куярга Ни соң бу белән календарьны? үзенчәлекле? Икесе дә аның Кечкенә беренчедән бүлмәгә. Иң кечкенә бүлмә кайда синең? Менә шунда куярсың. Өскә. 2018 ел э, мин аның кадәр үк э, оста акыллы булган дип уйлаймын Алмазны. Ул календарьны январьдан, гыйнвардан башланганын алып килгәндер. Мин белдем, чөнки гыйнвар ае юк бит инде хәзер. Шуңа күрә мин сиңа алып килдем менә. Майдан башланган. Көйләрен календарь. җыртып бир инде алайса. Майдан башланган. Менә май радио көне дигән шуңа күрә Булат, монысы сиңа. Рәхмәт. Шуннан э, безнең бит ГИБДД Студия яңа яңа закон чыгарган иде теге елны, хәтерлисеңме? Янәсе, Шипы. кыш көне шипы булырга тиеш дигән. Быел ул законны кире тагын кайтардылар, алдылар. Э, Синең автомобилеңә син Татар радиосының иң борынгы кешесе буларак беренчедән, икенчедән тугры тыңлаучысы буларак менә һәрвакытта да шушы наклейканы тагып йөрсәң, сиңа ГИБДД э, сине ГИБДД туктатачак һәм әле о, бу радиода эшли икән дип синнән әле дисклар да сораячак. Диск алып килдеңме соң? Диск алып килдеңме Ашыкма, шуңа? мин диск урынына сиңа икенче әйбер алып килдем. Булат, монысы өченче бүләк. Сертификат. Э, сертификат дип әйтергә була аны, ләкин бу бераз законлырак, легалерәк. Син бит инде хәзер үз өч бала әтисе. Моны халык беләме инде? Беләләр әлбәттә, әлбәттә. Инде Шуңа күрә белмичә, беренче озак, көндә озак белделәр. уйладык без берлек редакция белән, Татар радиосы белән нәрсә бүләк итәргә. Сиңа ачырга булдык без Сберкнижка. Бу бу гади генә сберкнижка түгел Булат. Ә бу ердә игътибар белән карасак, а, бу синең исемең язылган Байрамов Булат Рустемович. Бүген синнән махсус сорадым, Рустамовичмы син? Әйе, Рустемовичмы? әйе, дигән. Рустемович. Иң кызыгы шул, Булатның ике абыйсы Рустамович, Бер абыйсы. бер абыйсы Рустамович һәм ике ике Менә, менә кем икесе минем Рустемович. минем фанат җанатар. Әлбәттә. Дин нәрсә белә минем турыда? Вид вклада накопительный, отцовский. Данная сберкнижка заменяет третий пункт в списке «Посадить дерево», «Построить дом». Һәм өченче пунктны шушы сберкнижка алыштыра. Ни өчен кирәк дисәң, син бит инде хәзер э, кызыңларыңны кайчан да булса кияүгә бирәчәксең, Алла бирсә. Алла бирсә. Менә шушында акча җыеп барасың да, бирнәгә дигән акча шушы карта аша. Бу үзе кияү булырга җыенам әллә миңа? Теге бирегә җыенасың, әй җый. теге бабай. Ну, шуңа күрә сорады бит инде, йортың бармы, фатирың бармы дигән. Иң кечкенә бүлмә Барысын алдан нинди сорап. безгә дигәне. Әйе. Син нәрсә минем теге, ә? Олы кызны тәрбияләп хәзер үстереп, аннан соң Айваз килеп җитәр бер көнне. Нишләп олы? Нишләп миңа карт кызлар кирәкми? Яра, рәхмәт бүләкләрегез өчен, оригиналь бүләкләрегез өчен, бүләкләрегез өчен рәхмәт. Әйдәгез инде тәмле көрәшебезне башлыйк. Я, җегетләр, тапшыруның шартларын беләсез, бик яхшы беләсез. Булганыгыз бар, килгәнегез бар, шуңа күрә бүгенгә әйдә башлыйк һәрвакытта ачып инде Алмаз ягыннан. Бу да Алмазның булганы бармы? Синең, әйе, фарыш, фарыш. Әле 7.00 агентлары вакытында. Әйе. Килде ул монда. Кунак Бер булып. агент белән, әйе, Ләйсән бергәләшеп килгән иде. пешерделәр. Фарш тавык ите, пешкән тавык ите, суган, помидорны боларны беләсең инде. Спагетти менә сиңа бүген спагетти һәм Әй. чипсы. Әйе. Чипсы. Үлән. Синең бераз гына аерыла, синең Бу кәбестә. Яңа Яңа Шаша авылында Тавык, анда тавыклар пешеп үсәләрме әллә? Үскәндә үк пешеп. Сиңа бәрәңге, арча бәрәңгесе, арча кәбестәсе Да, арча бәрәңгесе һәм һәм чипсы. Ижбобый бәрәңгесе. Ә, Я, нәрсә пешерәсез? Нәрсә пешерәбез? Инде Алмаз мин әйдә. Алмаз, синең телевидениедә- тавыгың Сиңа без 2 ай пешкән элек бит инде. әйткән идек, 2 ай элек әйткән идек нәрсәләр булачагын. Әйе. Шуңа күрә син нык әзерләнгәнсеңдер дип Ну, ышанам. телевидение өлкәсендә булгач инде бөтен кеше дә әйтәләр телевидение алдалый дип шулай бит һәм инде халыкта әйтәләр алдалау ул нәрсә кешенең колагына токмач элү дип. Шуңа күрә әйдәгез әле без токмач пешерик. Шуңа күрә токмачны пешерергә уйладым. Алмаз, син телевизорда эшлисең, син беркайчан да алдала алмыйсың. Әйе. Әйе. Һәм инде шулай ук шушы токмачка махсус фаршны кыздырып, тәмле итеп, әйбәтләп, һәм инде салат менә шушы пешкән тавык ите белән барысын да пешереп бетергәч, кабып карарбыз булыр. Ну, исеме дә кирәк булачак. Җиңүче ризыгыдыр инде анда. Ну, әлбәттә, әлбәттә, беренчеләр ризыгы. Беренчеләр, Иң яхшы җиңүче. ризык дип менә ничек тә шулайрак итеп атарга кирәк булыр. Әйе. Фест, ага, яхшы аңлашылды. Ярар. Син салат ясамасаң да була бүген. Ярар, карарбыз. Яме? Ну, ясасаң иде тагы да яхшырак. Гран-при бирәбез. Я, Иваз. Мин Алмазны карап торам, бу теге бераз гына итальянский кухняга тартты ахрысы моны. Күрдем, нәрсә дип атала әле бу? Бу паста дип атала. Паста. Мин алайса әйдә җавап итеп, аңа мексиканский берәр ризык пешереп карыйм. Гаспачо Хәтта берәр. беләсеңме, менә бәрәңге күрдем. Бәрәңге ничек була мексиканча, беләсеңме? Ага, Potatoes. Potatoes. Шуңа күрә әйдәгез әле Мексикада бәрәңге кәбестә үсәме әллә анда? Әйе. Мексиканың кайбер районнарында кояш әйбәт Сулы яктырта торган. районнарда. Әйе. Әйдәгез мексикалы берәр ризык пешереп карыйк. Мин үзем болай гомумән бик сирәк пешерәм. Бик зур бәйрәмнәрдә генә. Үземнең 18 яшьлегемдә пешердем, менә һәм 42 яшемдә пешерергә исәпләп тора. Le potato ripienso ol utto do manso дигән берәр Яхшы, ярый, ярый. мексиканлы бер ризык пешереп карап. Без атнага бер Нәрсә пешерәбез дисең? ул ризыкны гадәттә. Ә кәбестәне, әйдә кәбестәне үзебезнең татар халык ризыгы бармы? Кәбестә салаты. Кәбестә Менә дигән. шуны пешерик әле. Турап тозлап. Турыйсың, тозлыйсың, аннан соң иң мөһиме ашарга. Кәстрүлгә саласың да шунда пешә. Ашыйсың. Аннан соң ашыйсың. Яра, уңышлар сезгә, баш мөхәррирләр, әйдәгез. 3, 2, 1, киттек. Бу юылганмы? Старт, Син шуны айт. юылган әлбәттә, Ә юылган. пычаклар саны нигә икәү? Пешкән, ул, беләсеңме? Без сине суага икән дә беләбез. Ләкин мин ризыкка килгәндә, бигрәк тә Әйе. ураза аенда, ураза аенда ризыкка килгәндә мин аны уң кул белән кисергә тырышам. Бу юылган бәрәңге Юылган, шулаймы? юылган. Гайбәтләп, Бигрәк тә. содалап, сабынлап, Әгәр дә син кер ТН сабыны ТВда белән. эшләгән булсаң, без аңа пешереп тә биргән булыр идек. Әйдә, Менә, Алмаз беренче абый эш биргән итеп, кебек. без әлеге бәрәңгегә бер фокус ясап, икегә бүлик. Икегә Мин әлегә бүләбез. әйтмим ничек пешерәчәген, ләкин әлегә белмим ничек пешерәчәген, ләкин әйбәт килеп чыгыр дип. Дигән ул Уңышлар. тәгәрәткән бәрәңге Алмаз, булмый инде. Син Әйдәгез әле пешермәсәң дә була. спагеттины Җиңүче буларак. пешерә башлыйк әле спагетти. Һәм инде миңа салатка кирәк булачак йомыркалар. Йомыркалар Әйдә, шулай әйдә, суга әйдә. Тукта әле, Уй, йомыркалар әле. синдә дә бармыни? Миндә дә бар бит Әлбәттә йомырка. бар, бар. Сез ул Ләкин әйберләрне- минеке страусныкы, синеке арча тавыгыныкы. Арча әтәченеке. Арча әтәч. Әлбәттә. Арча әтәчләре күкәй сала Бүген диләр. бик рәхәт тапшыру булачак, аңлагансыз дуслар, минем өчен бигрәк тә мин бүген сөйлисе дә юк. Сөйлисе сүзем бар. Безнең Була. тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба һәм Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Әлеге заманча шәп, искиткеч тәмле пешерә торган савыт-сабаларны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм әлбәттә инде аларның фирменный кибетләре бар. Кукмарада, бар Казанда, Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан кибеттә һәм Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Керәсез, анда киң ассортимент, анда бу табалар, кәчтрүләр, казаннар, нәрсә генә юк. Җаныгызга ни тели, шуны тияп алып кайтып китәсез. Спонсорыбызга зур рәхмәт. Я. Булат, менә нәрсә уйлап торам, син бит ничә ел рәттән, ничә ел буе ике ут арасында яшәдең, әйеме? Өченче этажга менеп син радиода сөйли идең. Икенче этажга төшеп син TMCV киңлекләрен гизә идең. Менә бүген син чыннан да шушы ике ут арасында русчалап әйткән наглядно басып торасың. TMTV һәм татар. Әйдә менә Җегетләр. Балалар нишләтәләр теге ике белән әтисе белән әнисе чакыралар бит теге болай. Килегез, кайсына киләсең дип. Я кайсына киләсең? Ну, ул бит инде Алмаз, э, Алмаз әйтә әле җавап. Теге теге елны э, радионың соңгы э, эфирында дип әйтергә кирәк инде, ул бит инде сайлады һәм әйтте, гафу итегез, татар радиосы, мин инде бик күп елларымны багышладым татар радиосына һәм инде хәзерге үземнең күп вакытымны багышлыйсым килә. 16 елымны багышлыйсым килә. Әйе, телеканалына дип. Һәм инде ул монда. Аннан соң мин радиода эшләдем. Бик Алмаз бер паузага гына басып тор әле. Мин мин кыймый торам. Мин бит инде бик тыйнак кеше, шуңа күрә миңа менә шушы бәрәңгене салырга кәстрүл кирәк. Кәстрүл. Миңа да кирәк иде ул, әйе, мин оялып торам. Паузага басып тормыйбыз без, менә шулай иттереп кәстрүлне тартып чыгарабыз да инде суы бар. Әйдә, без алайса аны пешерә, пешерергә дә куйыйк, кайнарга куйыйк. Син бәрәңгене ярып пешерәсең инде. Бәрәңгене ярып пешерә. Минем әби әйтә торган иде, бәрәңге ярсаң, улым, гомерең бәхетле була дип. Шуңа күрә без бәхетле тормыш, коммунизм төзедек гомер буе. Гафу ит, Алмаз, сөйлә. Әйдә. Аннан соң миңа радиода бик күңелсез була башлады. Һәм инде мин уйладым, эх, нишләргә икән, нишләргә икән дип, шуннан соң миңа әйттеләр, эх, Алмаз, син бик күңелсез күренәсең, бар, төш әле икенче этажга. Анда сине Булат көтә. көтә, әйе. Һәм инде эх дип киттем. Мин егетләр дөресен әйткәндә, куркам, менә Булат башлады әлеге тенденцияне. Радиодан, радиодан китеп, әкренләп ТМТВ киңлекләренә, ТМТВның кызыл креслоларына утыра башладылар. Хәзер инде мин үземдә эшләгән диджейларга әйтеп куйдым. Әйтмәдем хәтта, күрсәттем менә. Ә үзе әкрен шыпырт кына ТМТВга төшкән. Юк, өченче этаждан икенче этажга төшә күрмәгез дип әйтеп куйган. Өченче этаждан алар вербовщиклар бар. Бергә сикерәләр алдан. Юк, мин әйттем инде, егетләр, кызлар, әлбәттә җиңелдер ул эшкә икенче этажга менү. Өченче этажга менеп җитәсе бар бит көн саен авыр, ләкин Белегез, дидем. Без сезгә өченче катка менгән өчен аерым түләрбез дип, зур кызыксындыру уятып, Айваз хәзер инде бер диджейны да җибәрми ди монда. Я, әйдә. Йомырканы пешерергә кирәк һәм спагеттины шуңа күрә миңа кирәк. Сиңа да су кирәк була. Әйдә, Алмаз. Йомырка. Алмаз, нигә синең кәстрүлең синең гәүдәңә туры пропорциональ түгел? Без алышырга тиеш идек бугай. Ә мунчага бара торган тазиеңне куймавың сорала. Так, өстәлгә. Монысын шулай куябыз. Монда кыздырасы була тагын икенче Тыңлама син җиңүчеләрне, җиңелүчеләрне. Менә, беренче сүз икенчесенә караганда. Бәхет акыллырак. Нигә, әйдә монда куябыз. Юк, миңа әле тагын кыздырасы әйберләр бар. Кыздырасы әйберләр бар. Эш күп монда. Минем су беткәч, өйдә шулай итеп җылытып кыйна торган идем. Так, егетләр, әгәр дә бәрәңгеләрне, бәрәңгеләрне шәп табак Рәсәй туристлары Төркиягә барып Кара диңгезгә сикергән кебек сикертим әле. Тукта әле, аз без читкәрәк китеп торыйк, әйдә, әйдә. Юк, рәсәйләр, рәсәйләр кебек булса, менә болай булырга тиеш. Болай да татарлар шундый теге. Син шул чыннан да рәсәйләр кебек теге ярым загар алган, ярым загар алмаган. Юк, без рәсәйләр кебек ярым утрау, Кырым. Символ. Хәзер күпере бар инде, ул ярым утрау түгел. Я, җегетләр, әйдә сөйләшик әле сезон турында. Без һаман әле юк сүз турында сөйләшәбез сезнең белән. Тузың бармы? Җәй бар. Теге, әйдә, әйдә инсценировка ясыйбыз, Булат. Мин күршең синең. Ту-ту, күрше. Тузыгыз бармы? Бар, әнә анда ул. Рәхмәт. Ал, күпме кирәк. Әйдә бер аш. Савытын кайтарырга онытма, яме. Я, сезон тәмам. Ниндидер нәтиҗәләр ясарга мөмкин. Ясарга була. Була. Айваз, синнән башлыйк, әйдә. Беренчедән безнең әле сезнең телевидение ул яктан җиңелрәк, сез инде өендә үк сезон тәмамлап куясыз бугай. Ә безнең радио телевидение аермалы буларак, ул җәй көне радиодан аер TMT-дә аермалы буларак тозны түгә. Та кычкырыш булачак, ызгыш булачак. Ну, әйтеп куйды бит инде, пешерә белми нишләтәсең. Нәрсә дип әйтим? Күрдеп тә чагыла бөтен нәрсә. Булды. Тозны алай күп салма, Айваз. Күп салсаң да Син алып килгән тоз түгел. Әле безгә тагын 5 елга җиткерергә кирәк аны. Безгә 5 ел килгәннәр. Сезнең 5 ел барачак программагыз дип. Әлбәттә, сезгә озын гомер телим мин. Ләкин программагыз 5 ел барса, сезгә медаль куячакмын. Аермалы буларак, нәрсәдә калдым әле? Син Татар радиосы турында, яңа сезон турында. Син телевидение инде җәйгә китте дисең, ялга. Ә без әле июльдә генә китергә җыенабыз, Алла бирсә. Чөнки ник дигәндә радионы бит умырып җәй көне тыңлыйлар. Шуңа күрә дип уйлый Айваз. Әйе. Ә инде яңа сезонга чыннан да телевидение һәм радионың аның магиясе нәрсәдә? Иң беренче чиратта тыңлаучылар гына бит ничектер ияләнгән. Кабыздылар, карадылар, рәхәт, күңелле. Бүген шимбә, димәк, тәмле көрәш бара, шулаймы? Әйе. Ләкин телевидение һәм радиода менә минем коллега да, Алмаз да хәзер сезгә бәлки бераз гына ачып җибәрер шушы серле капканың, серле ишекнең капкаларын. Менә бер бәрәңге калдырдым менә. Бу бәрәңге. Алло, исәнмесез. Хәзер әнием, мин пешереп бетерәм дә кайтам, давай пока. Бездә программалар, сезон, алар бик күп вакыт алдан әзерләнә. Айбаз, әйдә яңа сезонга күчкәнче, алайса хәзерге вакытта ни тапшырулар барганы кыскача гына безгә сөйләп уз. Без инде белгәннәре Уян Татар 7.00 агентлары барадыр ич. Команда. Әлеге тапшыруда әле китеп бетмәгән кешедән сорагыз әле. Китәм дип инде. Уян Татар 7.00 агентлары бара һәм инде радионың яңалыклары, сезонның яңалыкларын шулай ук мин дә сөйлим. Инде яңа сезонда 7.00 агентларында мине ишетеп булмастыр дип беләм. Аллага шөкер. KMTV аны Ике, ике җирдә дә йолдыз булып булмый Алмаз. Юк, чөнки соңгы арада инде бит инде Булат без эшләгән вакытта бит инде Татар радиосының иң популяр программасы ул 7.00 агентлары иде, шулай бит. Һәм инде соңгы арада кичке бер яңа тапшыру чыгарганнар дип алганнар. Һәм инде ул Беренчедән, икенчедән мин дә киткәнем бит. Әйе, популярлыкны ничектер үзенә тарта башлады, шуңа күрә Юрганны өстери ди. Әйе, мин әйтәм, ярар инде, мин әйтәм, ул андый зур популярлык белән көрәшеп булмый, шуңа күрә мин әйтәм, ярар. Мин гомумән ул тапшыруда булмам гына дип уйлыйм. Әлеге ике программа чыннан да менә бүгенге көндә безнең сегментлар караганда иртәнге программа бар, хәерле иртә дип аталырга тиеш, ләкин бездә логика юк, шуңа күрә кичке программа хәерле иртә Австралия дип атала. Дигән тапшыру булса, кичкесе хәерле. Кышкар, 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 кышкар. Әлбәттә, күп кенә радио тыңлаучылар бит инде әйтәләр, нигә каян уйлап таптыгыз сез Австралияне, нәрсәгә соң ул дип. Бәлки аңлатып алырсың. Әгәр дә география һәм Гринвич вакытын дөрес итеп исәпли белә торган кеше булса, бездә нәкъ тә шушы вакытта. Бездә бары тик география укытучылары гына аны шулай итеп дөрес. Кичке вакытта бездә кич булганда Австралия бит инде менә Тегендә инде ул. Менә җир шарының без менә монда булсак, ул менә монда. Җир шары бит бик түгәрәк түгел дип сөйлиләр. Менә шушындыйрак дип сөйлиләр. Менә монда Казан булса, менә монда Австралия. Димәк, аларда иртә. Иртә. Әйе, монсы сиңа. Рәхмәт. Так, мин әкренләп суган да менә шушындый рәвешкә кертәсең суганны кисеп. Так. Тырышып Аны, кара. аны бары тик Татмус ТВ телеканалында эшләүчеләр генә кыздыра белә ди ич. Әйе, әлбәттә. Турый белә һәм инде кыздыра белә. Ул бөтенләй, бөтенләй, бөтенләй эшли белми бу. Егетләр, мин әйтәм, гомеремдә өч Нәрсә тапкыр, уйлап өч тапкыр килде ашарга пешергән булды. Менә бүген Алла, өченчесе, бүген минем юбилей. Рәхмәт әйтегез. Менә Әйдә аңа берәр кечкенәрәк таба, анда зур таба тора. Мин Айвазга мондый таба ярамастыр дип уйлыйм. Мондый суганнар өчен. Юк, мондый суганнар оялырлар мондый. Беләсезме нәрсә? Нәрсәгә чакырдың дисез син Айвазны бу тапшыруга? Нәрсәгә, әйтик, без чакырдык? Менә хәзер Ого! Шушы телевизор караучы ялгыз хатыннар бар. Бар, әйе. Кызлар бар. Кияүгә чыгып. Кызлар бар. Фатирлы, фатирлы, машиналы. Фатирлы, йортлы, машиналы. Ипотекасыз. Бай булсагыз тагын да әйбәтрәк, менә шундый бездә егетебез бар, пешерә белми. Инде әнисе һәм әтисеннән күптән чыгып киткән, шуңа күрә җафалана. Гел кафеларда ашап, рестораннарда ашап. Бөтен хезмәт хакы шушы кафеларга һәм ресторанга китеп бара. Шуңа күрә булышасыгыз килсә, Айваз Садыров. Айваз Садыровның номерына акча җибәрегез. Үзегезнең фотоларыгызны җибәрегез. Бәлки мин туры килмәмме дигән комментарий белән. Әйдә яңа тапшыру алдагы сезонга. Татмус ТВ телеканалында. Кияү дигән. Холостяк, кияү. Буйдак. Буйдак. Буйдак дигән. Кияү булсын. Айваз кияү. А? Яңгырый бит. Егетләр, андый буйдаклар күп бит. Безнең эстрадада. Безнең эстрада андыйлар менә инде 40-ка якынлашып килүче. Айваз, син шатланырга тиеш, син һаман саен теге кайчан өйләнәсең, кайчан өйләнәсең дип сора. Димәк, синдә әле өмет бар. Кайбер кешеләрне бит инде санамый да башладылар, мәсәлән, Мөнир, Илназ Гарипов. Аларны искә дә алмыйлар бит инде хәзер. Кайчан өйләнсәң, сора да йөрмиләр. Всё, өмет төзелгән, булган. Ә синдә әле өмет бар. Шуңа күрә Яшь бит әле ул, 30 тулмаган. Ләкин 30-га бик күп калмаган. Егетләр, менә бу Кара әле, Айваз, син тапшыруга килгәннән башлап инде бәрәңге аттың ярып. Кәстрүлгә. Суган кистем. Бер ярты суганны кисеп азапланасың. Безнең вакыт бетте, беләсеңме? Без инде рекламага керергә тиеш. Әйдә без кыскача аралашыйк. Хәзер реклама дигән әйберне кушабыз. Без беркайчан да телевидение дуслар алдамыйбыз. Реклама вакытында Айваз хәзер пешерәчәк. Һәм ул бик оста хәзер пешерәчәк, монда кыздырачак барысын. Аның инде ярты эше эшләнгән булачак рекламадан кергәннән соң. Монда бердән-бер үзе эшләүче Алмаз әлегә эшне җиренә җиткереп башкаручы дип әйтик. Дуслар, шулай иттереп аңлавыгызча, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшебездә тәмле реклама. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген ике баш мөхәррир. Татмус ТВ телеканалы баш мөхәррире Алмаз Гыйльметдинов һәм инде Татар радиосы радиостанцияләре челтәре баш мөхәррире Айваз Садыров. Алло. Айваз. Туктагыз инде, хәзер төшеп җитәм, менеп җитәм, тәмле көрәштә пока пешерә идек әле. Хәзер менәм, яме. Пока Менә шундый бик оста егет булып чыкты. Реклама кушу булды бөтен нәрсәне. Эшләде монда әнә аның инде нәрсә ит фаршы помидор белән бергә дип әйтик. Суган белән бергә пешеп чыкты. Хәзер менә бәрәңгене ни өчен пешереп алдык? Бактың исә менә бу бәрәңгедән менә шундый көймәчекләр ясыйбыз да. Уртасын ала да, уртасында нәрсә эшлидер белмим, инә кайтып китәме анысы безнең эш түгел. Ләкин көймәчекләр ясап, аңлавымча бу фаршны монда тутырабыз. Салабыз. Беләсеңме, теге поле чудеска килгәч сәлам әйтәләр. Кайсылар бик тырышып, хәтта тишеп тә җибәрде. Ну, тырыша җегет. Карарга. Оп. Кемнәр килгән? Кунаклар килгәнме, юкмы? Булат, сәлам. Э, форсаттан файдаланып поле чудеста кебек бу ризык дөресен генә әйткәндә бик маҗаралы булып чыкты бу. Бу ризыкны пешерү өчен мин Арчадагы иң текә э, поварларны бастырдым да, кастинг үткәрдем. Шуңа күрә э, Арчаның иң текә повары Динар абыйга сәлам һәм зур рәхмәт әйтәсе килә, чөнки Динар абый булмаса бу ризык та һәм мин дә дөньяда. Динар абый заманда безне дә ашаткан яры. Динар абый сәлам. Алмаз. Алмаз. Әйе. Алмаз. Без шулай ук фарш, фарш э, әзерләдек һәм инде башта әйтик без фаршны менә болай иттереп. Синең дә шулай ук әзерләнде. Суган, помидор, фарш. Әйе, анысы Монда теге аермалык юк. Әйе. Һәм инде э, шушы Пешердегез фарш моны? өстенә хәзер без менә бу пешергән э, пастаны менә салабыз. Һәм Ә, инде паста тавык, өстенә- пешкән тавык нәрсәгә Анысы соңрак паста өстенә тагын сыр уабыз да без аны духовкага озатабыз. Шулай мени Әйе. әле ул. Менә шундый Бик тәмле тәмле бер ризык килеп килеп чыга. чыга тиеш, әйе. Ә, Тавык безгә нәрсәгә? Э, Без Салат аны салат ясыйбыз. әйе. Без бер юлы озатырбыз ахрысы. Шулай Аңа, шулай булып чөнки чыга, мин җитә. дә духовкага озатырга уйлап тора идем. Сез бергә атлыйсыз дип әйтергә кирәк. Тизлек буенча, э, эшләү рәвеше буенча Ал- Алмаз әйдә, курыкма, прям. Әйтергә кирәк әле, Тондыр. әйтергә кирәк менә бу шушы э, токмачка без әле тагын сметан һәм эретелгән сыр белән аны бутадык. Менә шуңа күрә Ой, ой, эретелгән сыр булгач монда нәрсәгә алайса сыр кирәк инде өстенә? кирәк. Тагы да тәмлерәк булсын өчен. Әлбәттә, әлбәттә. Сыр, Мондый- сыр сырны бозмый дигән әйтем ишеткән бармы? Бар, бар, әйе. Билгеле. Грузин халык, грузин халык Итальян мәкале. халык, Италия халык мәкале. Дип әйтик без. Я, Алмаз, әйдә, э, яңа сезон Яңа сезон э, нәрсә инде булачак? Әйдә тәмле әкрен-әкрен генә- көрәшкә бераз гына спойлер ясап алабыз. О, матур сүзләр өйрәнгәнсең әле син. Әкрен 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 генә инде безнең э, Татмус ТВ телеканалында әйтик э, көзге, кышкы сезон э, Тәмамланып килә. тәмамланып килә. Әйе, без инде җәйге сезонга күчәбез һәм инде нәрсә әйтергә кирәк, җәйге сезонда безнең э, күп кенә тапшыруларның чыгу вакытлары үзгәрәчәк. Шулай. Без инде хәзер 3 тайм слотта эшли Ә сез ничек башлаячакбыз. язны күтәреп аттыгыз соң әле? А? Кышкы Ну, көзге э, бетте, ә көз, яз, кыш, яз. яз дип әйтергә кирәк инде, әйе. Һәм инде э, җәйге сезонда э, без э, әйтеп киткәнемчә 3 тайм слотта эшләячәкбез. Э, Безнең Нәрсә булачак яңа сәгать 10-да 11-дә тапшырулар, булачак безнең сәгать 2-дә 3-тә һәм инде 7-дә һәм 8-дә. Без уйладык, уйладык та безнең команда белән әйтик, менә безне бит инде иң яратып караучылар кемнәр була? Әлбәттә, хатын-кызлар. Аеруча, Булатны яратып караучылар диген. Әй, әлбәттә, ул бит безнең Мачо. Чибәр, шулай бит. Һәм инде аеруча өйдә, декретта, яисә өйдә эшләүче хатын-кызлар, домохозяйка дип әйтәләр инде аларны. Һәм инде Хуҗабикәләр диләр. Әйе, көне буе без аларга бар тик җыр гына кабызабыз, һәм инде алар җыр гына тыңлап утыра. Бәлки алардан тапшырулар да карыйсы килә дип. Шуңа күрә без инде тапшыруларның чыгу вакытларын бераз гына күтәрдек. Шуннан чыгып бездә булачак 3 тайм-слот. Һәм нәрсә әйтергә кирәк? Менә күп кенә кеше әйтерләр, ә нишләп менә кичке вакытны сез бит инде хәзер югалтасыз дип, кичке прайм-тайм һәм башкасы һәм башкасы. Без Ул вакытта ни була? Әйе, бөтенебез дә беләбез һәм мин дә хәтта карарга яратам, төрле-төрле безнең федераль телеканалларында кычкырыша, сугыша торган популяр тапшырулар бар. Әйе, кешеләр аны карыйлар, кайбер тапшыруларда, әйтик, полиция хезмәткәрләре турында сериаллар бар. Һәм инде кайвакыт, бәлки, мин уйлавымча, ул кешеләрдә туйдырадыр ул менә. Туйдырды кычкырыш, сугыш бөтен җирдә шушы, туйдырды бөтен җирдә менә шушы. Ызгыш-талаш. Ызгыш-талаш. Мин Атыш, бераз батыш. гына э, музыка, татар көйләрен тыңлыйсы килә дип, ул э, тота да күчерә Татмус ТВ телеканалы, анда аңа менә дигән татар музыкасы һәм рәхәтләнеп Татар ял җырлары. итеп кич белән утыра. Тапшырулар Әйе, бер дә әлбәттә. булмаячак. Анда Булат Бәйрәмовның Тапшырулар яңа булачак, клибы. бәлки без бәре кичке вакытны бәре музыкада калдырабыз, чөнки Күпчелек. кешеләрнең әйе тыңлыйсы килә. Шул, э, тапшыруларга килгәндә күп кенә дуслар, күп кенә тапшыруларда яңа алып баручылар булырга тиеш. Э, Булат, син Булырга курыкма. Булат, курыкма. Әйе. Кемнәр ул? Э, Яңа яшь диген Булат. Яңа яшь. Төртеп әйе. әйт. Алмаз Чөнки- кемнәр ул? Чөнки, э, әлбәттә инде, э, тамашачылар бит инде барыбер, э, әйтәләр дә, язалар да, яңа алып баручылар күрәсебез килә, шуңа күрә яңа алып баручылар да булачак. Һәм инде тапшыру, кайбер тапшыруларның форматлары да үзгәрәчәк. Мәсәлән, әйдәгез тукталыйк без Тәмле көрәш тапшыруына. Э, Бөтен серләрне Тәмле чишеп. көрәш тапшыруының форматы бик үзгәрәчәк, хәтта без бәлки башка башка Бу хәтта кухняга да интерактив тәмле көрәш булырга тиеш, дуслар, Әйе. сезнең белән бергә. Әйе. Шуңа күрә әзерләнегез яңа сезонга. Э, безнең белән көрәшергә. Әйе, әлбәттә инде безнең Артык сайт, сөйләп тормыйбыз. э, сайтта һәм социаль челтәрләрдә яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Анда без тәмле көрәш белән бәйле яңалыкларны кертәчәкбез инде җәй уртасы тирәсендә. Алла бирсә, э, бәлки ничектер безнең, э, әйтим ничек, безнең э, тамашачыларның да шушы тапшыруда катнашу э, мөмкинчелеге дә булачак дип Шулай бит, интерактив. Ниндидер бер э, э, Моментта. шундый моментта катнашу э, Форсаты Булачак, туачак әйе. сезнең өчен, дуслар. Менә Менә шул шундый яңалык, барлык серләрне чишеп бетермик. Сез менә мактанасыз. Сез мактанасыз. Мин Ә син нәрсә белән мактана Мин инде сезнең мактануыгыздан файдаланып, Әйдә. форсаттан файдаланып, шушы лодочкаларга тутырып Кимәшекләр, Кимәшекләр. каноэ дисәң дә була хәтта. син тутырып бит. куйдым эчлекне. Бу Мексика дисең моны, Мексика ризыгы булгач. Каноэ Мексикада мени ул? Э, Кайда булсын ул? Анда бит, Шуннан килгән бит инде ул. анда бит теге Шул ни. яклардан. Э, Айваз менә. Менә, күрдеңме? Айваз. Китереп куя. Я, син Анда нәрсә бит белән мактана гондолы. аласың? Анда гондола. Әйе, гондоламы? Ә Венециядә нәрсә алайса? Мексикада гондола булгач. Ә, Айваз. Хамбал. Венециядә булган юк. Тукта, син ашыкма миңа минем бәрәңгеләрем астына куерга таба дигәндәй берәү. Ә син аны нишләтәсең тагын? Өстенә әле матур итеп сыр-сырны бозмый дигән грузин халык мәкаленнән чыгып, без тагын шулай ук сыр урнаштырсак, Алмаз, Әү. синең идеяңны урладым дип әйтмәссеңме? Кара әле, син э, бәләкәйрәк бал кашыгы таба алмадыңмы? Кашык. Гомумән, шуны да әйтеп узарга кирәк, менә безнең телевидение һәм радио э, теге бүген көрәш булса да, без бит инде Алмаз белән э, Бергә башладык бер, инде безнең бер, иҗат бер, э, бер юлыбызны. талдан, бер чыбыктан э, үрелгән. Шуңа күрә әле Алла бирсә, безнең тыңлаучыларны һәм караучыларны Алла бирсә, бәлки шулай ук синең яраткан сүзеңне кулланыйм, спойлер. Э, бергә уртак проектлар да көтер, чөнки без Татар радиосы ике алып бер туган барышлары менә- пешәчәк инде шул традиция буенча. Булатның өч бер туган кызы кебек без дә ике бер туган. Шуңа күрә э, безнең дә тыңлаучылар карап та, тыңлап та, хәтта Бөек Ленин нәрсә дигән? ТМСВ-ны кара, татар радиосын тыңла дигәнме? Әйе. Шушы девизга ияреп без дә э, Ленинны әле- күрсәтәчәкбез. Ленинны тыңла, сөйләтәчәкбез һәм күрсәтәчәкбез. Броневиктан. Менә яңа Уртак алып проектлар яңа булачак алып алла баручылар шулар. Хәзер беләсеңме ни эшлибез? Әйт, әйт, син Бу нәрсә? нәрсә икәнен әйтсәң. Бумы? Э, Бу майонез дигән. Майонез татар халык ризыгы. Шушы майонезны әз Соус. генә, элпә итеп кенә. Татар теге оста татар э, хатыннары ашларын пешергәндә бик нәзек кенә итеп казылыкны кисәме? Бик оста түгел, бик саран татар хатын-кызлары Юк, дигән. оялчан дип әйтик, оялчан. Саран күбрәк туры йөри. Саран күбрәк. Шулай элпә итеп Экономия кенә без өчен. аны өстенә сылап алабыз. Чөнки сыр сырны бозмый, ләкин майонез белән тәмлерәк. Әйе. Шуны да онытмаска кирәк. Шуңа күрә Алла бирсә Алмаз, әле безнең Әле андый уртак проектлар да булачак. бергә эшлисе эшләр бар, шулай бит? Алмаз, э, Татар радиосы алып баручылары монда эшләй башлагач, без дә анда барырбызмы соң радиога? Ну, э, карарбыз булыр. Теләк булса, син бит инде үзең беләсең, э, сине радиода һәрвакыт э, Эш кирәк, көтеп синең торалар. үзеңнеке бар. Һәрвакыт син анда э, үз Миңа урын өеңә калдыр. кебек керә аласың. Һәм инде бәлки эфирга да кереп чыгарсың, кем белгән. Рәхмәт. Уйлап Рәхмәт, табырбыз Алмаз. берәр О, сезнең монда нәрсә генә юк. Нәрсә генә юк, Угыш ләкин- кына юк. Ләкин угыш кына юк Да-да-да. дисәм, бар икән. Айбаз, әйдә болай эшлибез. Син моны хәзер монда урнаштырасың. Әйдә бераз моның э, моңа бераз су салырга кирәк булыр. Су. Әйеме? Суны Бәлки башта май. тезик. Һәм шунда гына уабыз, яме? Май кирәкме моңа? Кирәкме? Син ничек уйлыйсың? Кирәк, кирәк түгел. Менә Айбаз, күрдеңме ничек итеп э, хәтта ки уйлап кискәнбез бит. Монда барысы да кереп урнашты. Булды. Бик тагына. Һәм әлбәттә Һәм инде шушы сырны алып без хәзер сиңа хәтта сайлау мөмкинлеге бар. Сез бит Шусын интерактив кызарда телевидение. Әйе. А, кайнар бит бу. Хәзер тыңлаучыларга сайлау мөмкинлеге бирәм дисез бит. Әйе. Шуңа күрә әйдәгез, хәзер үк смс җибәрәгез кыска номерга. Угычның кайсы тишегеннән сыр кис- э, Уарга. уарга икән. Булат, әйдә син әлегә шушы рольне үтә, кайсыны? Э, Әгәр дә Айвазны бик каты азаплыйсыгыз килсә, мин аңа киңәш итәр идем менә бу Вак. Вак. Теге әйтәләр бит, аның Тишекләрдән. аның иләге вак дип. Болай мин сиңа киңәш итәм, әлбәттә, менә монысыннан. Айваз, э, әйдә. Яңадан велосипед уйлап чыгара кирәк түгел. Алмаз, ничә минутка озатабыз без бу? Синең запеканкаңны. Уртача программа озынлыгы күпме синең Алмаз? Шуңа озатыйк. Тапшыру беткәнчегә куй. Беткәнчегә. Э, Бик озакка ярамый шулай да, 10 минут җитәдер дип уйлыйм мин. Я, Так. яңалыклар шуның белән шулмы? Инде радио телевидение турында э, сөйлисе сүзләрегез калмадымы? Э, Ну, әлбәттә, инде яңалыклар булачак, була, бөтенесен дә сөйләп бетерергә ярамый диләр. Шулай бит, аннан соң кызыгы да калмый. Аннан соң кеше, әй, нәрсәсен карап торасың, мин бөтенесен дә беләм дип әйтәчәк бит. Э, Радиода сезон башлана сентябрьдән шул бит, Алла бирсә, Алла бирсә. Августның 15-ннән. Августның 15-ннән бездә сезон кайчан башланачак? Ну, әлбәттә инде теге радио дигәч бит инде радио һәм телевидение бик әллә нәрсә аерылып тормый бер-берсеннән. Чыннан да алар бик тугандаш. Бигрәк тә безнекеләр. Әйе. Һәм инде чыннан да радио да, радио булсынмы, телевидение булсынмы, әйтик, сезоннар бер юлы башлана. Ләкин бер генә аерма бар. Җәй җитү белән инде телевизорны әзрәк карый башласалар дигән әйбер бар, шулай бит. Шуңа күрә безнең күп кенә тапшырулар җәйгә ялга китә, әйе. Ә радионы инде җәй җәй көне күбрәк тыңлый башлыйлар, әйтик, бакчаларда ачып куялар, рәхәтләнеп, сәламнәр юллап һәм башкасы һәм башкасы. Иртәнге уян Татар 7.00 агентлары үзгәрәчәкме инде? Лайт. Вариант. Әлбәттә, әлбәттә, син шул тыңлый-тыңлый йөрәгеңне тотасыңдыр инде машинада барганда да, өйдә дә тыңлаганда. Яшь, талантлы, чибәр. Егетләр юк шул анда. Кызлар, егетләр эшли дип. Безнең шундый принцип бар бит инде, яшьлек ул һәрвакытта да җитезлек. Шуңа күрә без картларны Афинадагы кебек теге Алмаз белмәгәнем сине дә картлар рәтенә керткәнеңне. Бик тиз керттеләр әле сине. Тормышын башламадылар. Юк, дөресен генә әйткәндә, үзгәрешләр әлбәттә булачак. Без һәрвакытта да Ярый, ярый, һәрвакытта да программаларга яңа рубрикалар кертеп, халык белән, тыңлаучылар белән яңа интерактивлар өстендә эшлибез һәм әлбәттә инде менә бу җәйнең күпмедер өлеше шуңа багышланачак. Ә идеялар каян алына? Сез бергә утырып аласызмы хәзер? Каядыр карыйсызмы, каядыр тыңлыйсызмы? Инде радиолардан, башка регионнардан уйлап чыгарасыз. Бар бит ике юл. Бер сүз әйтәсем килә. Кемдер велосипедны яңадан уйлап чыгара. Юк, юк, Булат. Иң шәп әйберләр күптән инде уйланып табылган. Аларны әйбәтләп матур итеп татар э, медиа сферасына э, туры, туры китереп. Юк, дөресен әйткәндә, шул ук син Рәсәй э, медиа структурасы, медиа гомумән дөньясы алар күпчелек очракта уйлый дип саныйсың. Әйдә анда озатыйк бер 45 минутка. Рәсәйлеләр дә күп вакытта игътибар иткән булсагыз, алар инде Көнбатыштан, Америкадан күпмедер карыйлар. Ләкин бу әле урлау дигән сүз түгел, чөнки бар менталитет, бар адаптация. Шуңа күрә күп кенә идеялар алар эшли икән, димәк, аларны күчерергә була ниндидер башка мәйданга, башка җирлеккә. Әле бер идея әле ул тулысынча күчерү дигән сүз түгел. Бер идеяны күреп, ниндидер бер өлешен генә күреп, тан, син ошатып, аны үзеңчә үзгәртеп, гомумән яңа продукт китереп чыгарыла күп вакытта. Шуңа күрә без әлеге Бу сезгә күбрәк сөйләнелә, мин бу әйберне беләм. Әлеге принципны без һәрвакытта да төрле экспериментлар ясыйбыз. Юк аның менә идеяны каяндыр алдың, яисә менә китаптан укып чыктың да шушы китаптан дигән. Идеяларның капчыгы да юк. Булат үзе белән алып китмәде аны. Шуңа күрә аның конкрет рецепты менә бүгенге ризыкларны пешерә торган рецепт кебек юк. Шуңа, дуслар, барлык тапшырулар радиодамы ул, безнең телевидениедәме, алар барысы да оригиналь, алар кызык, шуңа күрә аларны карагыз, аларны тыңлагыз һәм һәм тәмле ашагыз дип әйтәсем килә минем, чөнки безнең тәмле көрәшебез инде үзенең финалына якынлаша, дуслар. Ни өчен дигәндә, безнең монда салат кына ясыйсы калды. Айваз Садыровтан салат. Нинди салат булачак? Бу, әйтеп узуымча, бик әлеге нәрсә. Кәбестә кишер. Кәбестәсен инде турап куйдык реклама барышында. Хәзер инде кишер. Әйдә, кишерне кайсы угычтан чыгарасың әйтсәң? Менә, менә монысы әйбәт булыр иде. Бик кызык булыр иде ул. Карыйк, ничек чыкканын. Шулаймы? Әйбәт чыгамы? Бик матур чыга, әйтергә Бик матур. Куеп, усаң җайлар булыр. Йо, йо, йо. Йо, йо, бездә бөтен кеше шулай гына эшли. Куеп, куеп уганнары юк әле берсенең дә. Айваз салаты белән барысы да аңлашылды. Кәбестә кишер, алмаз синең салатың. Минем салат менә монда инде күреп тору, күреп торганча, монда безнең бар инде тавык, шулай бит әнә теге. Син монда күпме сарымсак салдың? Алмаз. Бик тәмле булачак. Сарымсак ул кешенең аппетитын ачачак. Тормыш. Әйе. Айваз әйтмешли, яңа шашыдан пешереп алып килгән тавык. Шуның өстенә хәзер менә без сарымсак салдык. Хәзер менә шушы күкәйне озатабыз. Әйе. Һәм инде шуны бик матур гына майонез белән бергә берләштерәбез. Әле тагын без аңа помидор да өстәрбез. Моннан соң менә дигән шәп салат булачак. Менә дигән салат. Әйе, менә дигән салат. Булды. Шуның белән шул, дуслар, инде без кабаттан тәмле көрәшебездә тәмле рекламага күчәбез. Рекламадан соң Айваз һәм Алмаз, Айваз һәм Алмаз, Алмаз һәм Айваз пешергән ризыкларга дегустация ясарбыз. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшнең инде финалы, дуслар. Бүгенге тапшыруыбызның финалы, бик тәмле финал миңа калса, бик оригиналь, кызыклы рецептлар ясап бирделәр, пешереп күрсәттеләр безгә. Алмаз Гыйльметдинов, Ярым җиңүче дип әйтик инде әлегә. Әле кабып та карамадым ризыкларын. Инде җиңүчегә охшап торасың шундый. Бар Һәм әйбер Айваз сатып Сабиров. алынган. Бу җир йөзендә барлык әйбер сатып алынган. Йо, йо, йо. Гаделлек юк. Борчылма, без моны бәре кисәбез. Гаделлек юк. Шуңа күрә тырышмасан да була. Әйе. Я, һәр вакыттагыча без ризыкларны бу яктан кабып карыйбыз. Әйе. Ләкин мондый тәмле ризыкларны мин Соңыннан. соңрак калдырырга булдым. Айбаз. Әйдә. Бүген Кайсы яктан килергә? тапшыруыбызның, Кайсы яктан килергә монда? Бишенче сезонның соңгы тапшыруы, дуслар, бишенче сезонның. Бишенче сезон соңгысы булып радиога менмәссең микән? Тәмләп аша. Тоткан уразаларың кабул булсын. Амин. Амин, шулай булсын. Бу нәрсә салаты булды бу? Кәбестә һәм йөзем салаты. Ә, кишер дә куйдым. Кишере бонус. М. Ә? Сизәсеңме? Сизәсеңме? Арча. Ничек тәмсез, сизәсеңме? Бер тамчы тозы да юк. Нигә тоз салмадың син монда? Ул, ул бит, ул бит бәрәңгегә салып бетерде бит. Ә, Тапшыру һич башында. югы. Бу баллы Нигә булырга тиеш. шикәр комы сипмәдең бераз гына? Баллы булыр өчен. Мин сиңа әйттем бит мексиканский дип. La potato А, бу да- primavera. бу potato Бу түгел, бер- бу бер- potato. Бергә ашарга кирәк. Монысы Болай тозлырак менә. булып чыкса, менә монысын ашап куясың аны. Башта бәрәңгесен Тоз кирәк булгандыр бит инде монда Әйе. рецепты буенча. Ну, Ярар, ярар. Юк, гомумән, дуслар, Айваз гомерендә Өченче өч тапкыр өч тапкыр пешергәне бар, аның өченчесе менә бүген булды. Нәкъ тә Булат өч тапкыр Дөрес әйтәме? гомерендә әти булган кеше, мин өч тапкыр пешергән кеше. Бергә. Так, Айваз кайсын, әйдә. Теге тишеген генә алмасаң. Кайсысы иң Тишегенең аның бер бәрәкәте төшеп китте тишектән. Юк, бәлки Үзләрен тишек- таба белә бу, ә? Бәлки тишек ясарга кирәк булгандыр анда. Так. Так. Так, Булат. Менә шундый көймәләр, көймәчекләр дип әйтик инде без. La potato Репрели ондо куэнто. Бу La potato микән, әллә Арча рыбхозында? Тәмле булса мин молодец, тәмсез булса Динар абый, син биргән рецепт. Ә шулаймыни? Динар абый. А, Бәрәңгенең шыгырт итүеннән күренеп тора пешеп беткәне. Әй. Бу нишлисең? Музыкальный слух Витамин дип безнең әйткән. Әй, Музыкаль Шулай, бәрәңге бәрәңге бүген. Редакторыбызда. Так, Шунысы шәп. Айбаз бу ризыкларны бүген үзе кабып карый алмый. Әйт. Тәмле диген. Молодец, Динар абый. Булган. Бик зур рәхмәт. Булган. Булгандыр бит. Син берсен барыбер өеңә кайтып кит бүген. Пакет бар. Үзең алып кайтып Пакет. китерсең дә, яме, ифтарда. Шуның белән авыз ачырсың бүген. Сөйләштекме? Сөйләштек? Алмаз, тәмле Юк, булган. а, Берничә тәм. Алмаз, Мин- Алмаз, мин- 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 Алмаз нишләргә? Мин нинди нәтиҗә Салатына ясарга бирә тиеш ала. булса? Соңарак Әгәр дә салатына тәмле гына. булса, бер бер кисәген дә калдырмыйча ашап бетерәбез дип әйткән булырлар иде. Ә монда кайтып ки, үзең аша диләр. Тукта, бу нитми әле, туктамый әле бу һаман Әйбәт, әйбәт, әйбәт. ашый. Майонез Үзенекен үзе өчен эшли. эшләгән. Димәк, әйе. Әйтәләр бит әле теге ризык тәмле булсын өчен майонез өстәргә кирәк. Шулай әйтәм бит. Әйдә, банда, банда, мафия, Так, сиңа- мафия нәрсә дияр икән? Салып бирикме инде менә шулай Әйдә, килеп без. салып бир әле. Монда инде күрәсең әлбәттә менә шундый смайлик. Бу бик оригиналь. Бик Смайлик. оригиналь, әйе. Мондый смайлик беркайчан да бездә ясаганнар юк. Ясаганнары Монда юк. смайлик белән WhatsApp-тан хәбәрләр җибәрмиләр безгә. Юк, юк. Андый элек җибәрәләр иде Nokia-дан хәзер. Хәзер Элек Nokia-дан җибәреләр, смайлик җибәрмиләр иде, анда җибәрәләр иде менә монда җәя. Әйтә, син Һәм аны- ике нокта. Оста шуны хәтле кисеп алдың. Кара әле. Оп, Минем, Оста башкардың бу минем иң эшне. әйбәт моментларымны эфирдан кискән кебек кисеп ала ул аны, карап торыгыз. Әйдә башта салаттан башлыйк. Рәхмәт. Салаттан Ә башлыйк. Кетчуп, кетчуп салмыйсыңмы? Кетчуп. Кетчуплы өлеш эләкмәде бит. Кетчуплы менә шунда кала. Моннан гына Әйдәгез, яме. әйдәгез, әйдәгез. Мин бик яратам тавыклы салатларны. Әйе. Майонез бераз гына кушылган. Әгәр дә менә өстенә чипсы да сипсәләр шулай. Әйт, Сизеп торам күзләреннән. син кемдә мактый? Менә бу салат ичмаса. Кемдә Әйе, мактый? әлбәттә. Менә Сүгеп бу. кара син. Менә бу салат. Әйе. Курыкмыйча салат дип исем кушып була. Рәхмәт, Булат. Ләкин минекен, минекен ике тапкыр капты. Игътибар иткән булсагыз, икегә бер пока. Анда тоз юк иде ул, тагын тоз булмас микән дип куып Әйе, карадым. Башка җирендә дә юк Әйе. икән. Бәлки бер кырыенда гына салгансыңдыр. Ялгышкан булып Әйе. чыкты. Синеке ераграк итте, игътибар иткән булсаң. Өметем акланмады. Так. Безнең инде телевизор караучылар да игътибар иткәннәрдер. Мин үземне бик тыйнак тотам, шуңа күрә мин ак киемнән. Айваз, теләсә нәрсә акыра, кычкыра, шуңа күрә ул кара футболкадан килеп Булат, баскан күрдеңме? Булатның йөзеннән күренеп тора. Теге Булатның бит кызын фотога төшкәч, на, йөзенә чыккан, малай көткән дигән кебек, монда да йөзенә чыккан тәмле түгел икән. Озаграк сөйләшергә кирәк хәзер, ашап бетерә. Күрәсеңме? Бу, Булат, яисә бик Мин тәмле. синең җиңүче икәнеңә күптән беләдер инде. Яисә Ләкин син моны телеканалда хәтта эшлисең килә. Җиңәрсең дип әйе, уйламаган идем. Алмаз, Әйе, искиткеч. искиткеч. Рәхмәт, Булат. Бәрәңгене мин Минеке беллиссимо булды түгелме соң? Бәрәңгене мин инде бу перфекто. Белиссимо чынлап та әйе, итальян сүзләрен. Бер сорау сорыйм әле. Сезнең телевизор Мин бәрәңгене авылда ашап туйган идем инде. Телевидение конституция буенча өч көн эчендә обжаловать итеп буламы? Суд суд карары. Карар чыкмады, карар чыкмады. Башта карар чыгар. Мин сорап куям. Дуслар, шуның белән шул чынлап та. Әлбәттә, әгәр дә инде без бүген монда бөтенесен гадел эшләсәк, Алмаз җиңәр иде инде монда, сүз дә юк. Ләкин кунакларны алай дип өйгә кайтарып җибәреп булмый бит инде. Шуңа бит. Өченче этажга. Ә? Өченче этажга. Әйе, өченче этажга кире менгереп җибәреп булмый. Бигрәк тә инде үзем эшләгәч әле анда ничә еллар, шуңа күрә бүген бернигә дә карамастан тапшыруыбызның әле әйтик 5 сезонның соңгы тапшыруы булу сәбәпле дип әйтик, икегез дә молодцы, икегез дә, афәрин, икегез дә җиңде бүген. Икегез дә җиңелдегез бүген дигән Ура! нотада туктатыйк. Я, тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп табалар, мәрмәр эслекле табалар дип әйтик, менә шундый яңа инновацион эслекле бит алар, аларны жуу да үзе бер бәйрәм ди. Әлбәттә, беренче кунагыбызга, Айбас. Рәхмәт, Арчага кайтып әниеңә тапшырасыңмы? Үзеңә калдырасыңмы? Арчага алып кайтам Кукмараны. Балтач аша. Кайчан барыбер өйләнәсең булыр бит. Әйе. Алмаз, аңлашыла ки, тормыш чәчәгең Эльвирага кайтып тапшырасың. Мин инде беренче Миннән таба, синнән ризык дип. Беренче тапкыр булгач, шушы тапшыруда шушы табаны алып кайткан идем. Әле дә кулланабыз, бик шәп табалар һәм инде хәтта барлык менә мәсәлән каядыр барырга кирәк икән, Айваз, ниндидер берәр өйдә кунакка чакырасың була икән, яисә үзең барасың була икән, бүләккә менә дигән бүләк. да бүләк итәләр. Әйе. Мин уйлый да алмаганмын, чөнки минем бу тапшыруда бер катнашканда миңа бирделәр таба, икенчесендә икенче тапшыруда бирделәр Кукмараның кәстрүлен. Әни әйткән, улым, икенче төрләрен алып кайт әле дигән, булмады инде, димә, икенче төрләре юк. Ярар, рәхмәт. Бүләккә Мин әлеге җиңүне әниемә багышлыйм. Шулай әйтергә ярыймы программада? Ярый, ярый. Азалия Зиннәт Күрсәтсәң дә була. Күрсәтсәң дә була. Ачып күрсәтсәң дә була. Менә әй, монда чынлап та таба бар дип тоткасы гына түгел. Менә әнигә дип пакеты да бар, яме, тереп алып кайт. Юк, хәзер бит Кукмара яңа серия әзерли, әнигә дип атала. Ә нигә? Әнигә. Ә тагын бар иргә дигән сериясе, анысы катырак һәм зуррак. Әйе. Баш размерына. Чуеннан ясала ди. Я, дуслар, шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, тәмле пешергәнегез өчен. Бигрәкләр дә зур рәхмәт. Рәхмәт. Я, телевизион тамашачыларга теләкләрегез булса, әйдәгез кыска гына, сезгә 30 секунд, сиңа 30 минут, сиңа 30 секунд, Айваз. Ну, без, без инде әлбәттә әйткән сүзебез бар, Татмус ТВ телеканалын кара, Татар радиосын тыңла дигән һәм инде әлбәттә без шушы сүздә калабыз, безнең белән булыгыз һәм рәхмәт әлбәттә тамашачыларга. Сез булмасагыз, без булмас идек. Рәхмәт, дуслар. Менә бүген программа барышында никадәр кызык, күңелле булды. Менә шундый булсын безнең радио һәм телевидениедагы контентта, программаларда һәм ничек тәмле килеп чыкты, ничек менә шушы ризыклардан без ләззәтләндек, шулай ук безнең тапшырулардан ләззәтләнсен телекараучылар һәм тыңлаучыларыбыз. Дуслар, шуның белән шул. Ашларыгыз тәмле булсын. Алдагы сезонга, сезонда Алдагы сезонда очрашуга кадәр дип бүгенгә саубуллашабыз. Зур рәхмәт бу 5 сезонда безнең белән булганыгыз өчен. Инде алдагы очрашларга кадәр сау булыгыз. Тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм инде тәмле көрәшне Татмуз ТВ телеканалында һәрдаим күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз!